Исәнмесез, хөрмәтле дуслар, хәерле бәйрәм кичләрендә котлаулар программасын башлыйбыз. Сөекле тормыш иптәшем, яраткан әтиебез, бабабыз, Осраров Варис Ислам улын 80 яшьлек юбилее белән тәбрик итәбез дип башлана хат юлларында. Сөеклебез, бәйрәмеңдә изге теләкләр бәйрәмен бездән кабул итеп ал. Сиңа имәннәр тазалыгын, җәйләрнең җылысын, көзләрнең муллыгын, кышларның сафлыгын телибез. Һәр чак безгә кирәк һәм кадерле булып, хөрмәт тоеп яшә. Йөрәгең әрнү сагыш тоймасын, авыру чир белмәсен, шатланып яшә. Сиңа тигез гомерләр, борчуларсыз аяз көннәр телибез. Гыйләңнән, балаларыңнан, оныкларыңнан куаныч күреп, жан жылыңны, йөрәк назыңны безгә дә тигез бүлеп яшәсәң иде әти. Сине яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Сиңа сыйынабыз, синең киңәшеңә, төпле фикерләреңә һәр чак мохтаҗбыз. Ходай сине бәлә-казадан, хәүф-хәтәрдән сакласын. Йөргән юлларың имин, тормышың мул, йөрәгең таза һәм сәламәт булсын. Кадерлебез, бәхетле мизгелләрең тормышыңны бизәсен, яңы туган таң белән сөенечләрең артсын иде. Әти, ата-ана, туган кадерен белергә өйрәткәнең, туган йортыбызга кайткан сайын кочак җәеп каршы алганың өчен мең рәхмәт сиңа. Әниебез белән озак еллар бер-берегезгә терәк булып куанып гомер кичерегез. Рәхмәт әти, бу дөньяда булганың өчен рәхмәт. Безне яклап, саклап торган йөрәгең өчен рәхмәт. Ходай сиңа озын гомер, гомерлек шатлык бирсен. Әни белән тигез тормыш, бәхетле картлык бирсен. Иң матур изге теләкләр белән тормыш иптәшегез Мәшкүрә, балаларыгыз Руфия, Әнисә, оныкларыгыз Диана һәм Вилена дигән әлеге котлау хатында. Тормош ушагын, әтим соклыйсын көндә. Ушларыңа безне салып, жылыттың салыкын төнедә. Әтиеме бәгреме кулларыңыны, сыйпап назла бу бәбез. Озын ғымыр, ақы бәхетлер, сиңа хаман тілеребіз. Әтиеме бәгреме кулларыңыны, сыйпап назла бу бәбез. Озын ғымыр, ақы бәхетлер, сиңа хаман тілеребіз. Кулларыңнан біліп болса, тормышның көп сірлерін. Шул кулар сөйіп өстірген, мәхәбәт жимішлерін. Әтиеме бәғреме кулларыңыны, сыйпап назла бу бәбез. Озын ғымыр, ақы бәхетлер, сиңа хаман тілеребіз. Алдыңа тиңе қолларыны басса да тирән ізләр. Шул қолдардан да назылырақ иркәләр безне кімінәр. Әтиеме бәғреме қолларыңыны, сыйпап назла бу бәбіз. Озын ғымыр, ақы бәхетлер, сиңа хаман тілеребіз. Әтиеме бәғреме қолларыңыны, сыйпап назла бу бәбіз. Озын ғымыр, ақы бәхетлер, сиңа хаман тілеребіз. Озын ғымыр, ақы бәхетлер, сиңа хаман тілеребіз. Озын ғымыр, ақы бәхетлер, сиңа хаман тілеребіз.
Хурметле дослар, шуну блян котлоулар программа сатамам. Котлоулар гызны бейрем, тебриклоулар гызны баулы телевизнесында китре оласыз. Білішмелер үшін телефон 5-43-43. Эхазірген мин сіздің блян соубулашам. Гумер бейремнер гыз кебік, күнгел бейремнер гызды. Ешырақ болсын, дослар.